TMTV. Her vaqtdagi Büyük Tatar tilində isənmisiz deb dəşəm sizə min Gülnaz Səfərova. TMTV telekanalında Showbiz tapşırığına start berəbiz. Bəyənəm atnası jırçılar turmuşundan indi yanğalıqlar alıb kelgən Showbiznes nərsəvlə yaşı bu шығарылышта ən qaynar ekskluziv yanğalıqlarını jitkirərmin. Başlayıq. 19 fevralda estradının igizək yigitləri Yunusovlarının tuğan günü bulub uzdu. Ayдар bilə olmaz tuğaçda tabiblər bu balalar isen qalır mıkən deyib şiklənən bulğan. Əmmə Yunusovlarının ətiyənilərin ümidlərin üzməgən. Güçlərindən kelgən bar nərsəni işləgən alar. Həm Allah'a şükür, Aydar da olmaz da isen sağ. Onlar şın ir yigitlər bulub üsüb jitkənlər. Tuğan günlərində yigitlər Instagramda bolaşaq fotoları bilə bölüşkən. Həm ətiyənilərinə rəhmət sözlərində jitkirgən. Bu adnada Arsen Kamakayev seni ұшыратқанға жырына düşürülген klibin təqdim etdi. Bu kompozitsiyani Arsen turmuş iptaşına bağışlаған ekan. Klipda da ғаиләсе, xotini ham uli bilan tushgan. Әйдәгез, birgalab әлеге klipning teaserin qarab ketik. Bir ko'rуда sen g'ashik bo'ldim, bir ko'rуда seni yaratdim. Motorlig'ing go'zal yuzing bilan sen bitirgan o'zingga qaratdim. Men baxtli seni uchratganға, turmushimda yonda bo'lganға. Men baxtli meni hurmat etib, qadrlab tasiyib turganға. Jırçı әнилер рәті тулыланды 17 февраль күні Диләрә Илалетдиновның бірінші баласы туды. Тұрмыш иптәші біле уйлашқаннан соң малайға Данияр деп исем бергәннәр. Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. Мин 17 февраль көнне сәгать 35:04 дөньяга Данияр исемле малай алып кайттым. Авырлыгы 610 килограмм булды. Бик көтеп алынган сабый булды. Әле гансыз ничек яшәгәнемне күз алдыма да хәзер китермим. Иренең ягыннан да беренче онык булгач, бик көтелеп алынды инде бу сабый. Бик яратабыз. Рәхмәт бик зур. Сезнең көннәрегез ничек үтә, дуслар? Әмма Айдар Галимов 1 минутында тик тормый. Башкортстанда өем кар яуган. Айдар Галимов шундук көрәкләрен алып кар белән көрәшкә чыккан. Гөлсерин Абдуллина белән Азат Абитов бергәләп гастрольләрдә йөри. Ял вакыты булганда да яшьләр тик ятмый. Гөлсерин Азатка тәмле ризыклар әзерли икән. Көндә яңа кызыклы рецептлар эзлим ди ул. Азат Абитов шушы көннәрдә яңа уен коралында уйный башлаган. Карап китик. Сөмбел Билаловадан музыкаль яңалыкны кабул итеп алыгыз. Бәхетем җырына төшерелгән өр яңа клип дөнья күрде. Бу клипны сез һәр көн TMTV каналында күзәтә аласыз. Хәзер без сезгә клипның тизерын тәкъдим итәбез. Сені күргәч гүя канатланып алып очты мине уйларым. Иңнәремә назлар сарылганда бәхетемә дип уйладым. Бәхетемә сине яраттым да, бәхетемә сиңа тартылдым. Бар йөрәкнең барлык канатларын саклый әле сөеп алтыным. Ватанны саклаучылар көне бит. Димәк, көчле ир затларына сүз бирергә кирәк. Казан егетләре төркемендә нинди яңалыклар бар икән? Байбулатның репортажына күз салыйк. Махсус репортаж.
Сәлам дуслар, біз бүгін Шамил Тарпишев исемендәге теннис үзәгендә һәм инде беренчедән барлык егетләрне 23 февраль ватанын саклаучылар көне белән тәбриклим. Һәм инде әлеге бәйрәм уңаеннан безнең эстрадада егетләрдән генә торган төркем белән без бүген бераз гына теннис уйнап алырга булдык. Ярыш үткәреп алабыз. Инде кунакларга килгәндә барыгыз да аңлагансыздыр, алар Казан егетләре. Хәзер башлыйбыз, киттек. Әлеге үзәкнең, әлеге академияның тренерларының берсе Диана, минем янәшәмдә. Диана, хәерле көннәр. Әлеге академия турында бераз гына сөйләп китегез әле. На территории Казанской академии тенниса есть множество открытых кортов, также и закрытых, всего их 17. Тренировки проводят квалифицированные тренеры, так что приглашаем всех на базу Казанской академии тенниса имени Шамиля Тарпишева. Монда ниндирәк секциялар бар? Помимо тенниса есть и множество других секций, таких как бассейн, гимнастика, йога и другие. Абонементлар турында сөйләп китегез, бик күп кешегә кызыктыр. Бармы сезнең еллык абонементлар? У нас есть абонементы на месяц, на групповые занятия. Также еще мы проводим индивидуальные занятия. Шуңа күрә, дуслар, килегез, сез дә уйнагыз, без уйныбызны, турнирыбызны башлыйбыз. Рәхмәт. Теннис уйнарга килеп, теннис ракеткасында гитарада уйнаучы егетләр күргәнез бармы? Егетләр, сәлам! Ничек хәлләрегез? Сәлам, барыгыз белән дә күреп чыгам. Сәлам, сәлам, сәлам. Кайфләрегез ничек? Әйбәт, Аллага шөкер. Барыгыз да. Беренчедән сезне 23 февраль белән барыгызны тәбриклим. Һәм шундый сорау, кайсыгызның армиядә хезмәт иткәне бар? Минем Синең кайда? Санкт-Петербург шәһәрендә. Менә калганнар, диван. Без халыкка хезмәт итәбез. Молодцы, афәрин. Моңа хәтле теннис уйнаганыгыз бар идеме әле? Зур теннис. Минем гомумән шәхси үземнең уйнаганым юк иде. Стил теннис уйнаган бар, әмма кортта уйнаганым юк. Айдарның бар бугай. Юк, бу беренче тапкыр гына каушата. Менә Айнур әйтте, мин дә бик яратам шушы теннис төрен, спорт төрен, дөресме? Инструментны беренче тапкыр тоттым, Булат. Һәм Илнат синең? Мин яратам, уйнаган бар. Уйнаган бар, име? Яхшы. Менә 23 февральгә сезнең егетләрдән генә торган төркем итен, диме? Башка елларда бүләкләр килә идеме? Тамашачылардан, башкалардан? Ну, бүләкләр дисәк, ул вакытта күбрәк концертлар белергәндә, концертларда әлбәттә инде 23 февральгә носки булса да бирәләр. Барыгызга да диме? Хәзер без шушы теннис белән теннис буенча турнир уздырып алырбыз. Яме, сез каршы түгелме? Син катнашасың? Ду бишәү, яме. Бүгін җиңүчене билгелибез. Бәлки. Ярар, без башлыйбыз. Казан егетләре, шоубыз, киттек. Жеребьевка башлана. Менә монда ни? А вы наши имена знаете или как там написано? Там первый, все. Так. Айда кайсыгыз? Айда. Первый. Так. Мин үшінші, мен яраткан сан. Все? Да? А третий с четвертым. А пятый этот автоматически. Менә без Айнур белән бергәләшеп уйныйбыз. Хәзер уенны башлый кемнәр? Фәнил белән Айдар башлый. Илнат сразу җиңүче белән. Без көтәбез, егетләр башлар, киттек. Турнир башланды, егетләр уйный башлады. Әлегә без менә Айнур белән уенны көтәбез. Айнур, теннис уйнаганың гомумән юк дисең инде, име? Юк, уйнаганым юк. Кайсы спорт төрө күңелеңә якын күбрәк? Мин мәктәптә укыган вакытта гомумән шаңгы белән шөгыльләндем. Бик каты яратам шаңгыны. Булай менә теге туплы спорт төрләрен. Баскетбол, Футбол. футболны тоже. Булай гына, име? Димәк, син баскетбол һәм шаңгы. Яхшы икән синең. Менә син үзең баянчы бит инде, име? Бала чагыңда ук баянда уйнадыңмы яки инде башка уен коралларында башладыңмы? Иң беренче мине әти гармонга утыртты. Гармонга утыртып, әлдә хәтерендә колга суга өйрәтте. Менә әйтеп дөрес уйнамыйсың дип. Аннан соң музыканы школага кирдем укырга. Наша китте. Айнур, 23 февральне ничек итеп каршылыйсың? Ничек итеп уздырып җибәрәсең? 23 февральгә зур инде планнар ала бирсә, әлегә баягы баян белән җырлап, өйдә, гаиләдә. Гаилә дигәндән әле күптән түгел генә. Син бит инде шушы төркемдә иң ахыргы егет булып башлы күзле булдың, име? Ничек сиңа гаиләле булу, рәхәтме? Гаиләле булуның үзенең бер рәхәт ягы бар аның. Нинди рәхәт яксың ул? Инде әйт миңа, мин гаиләле түгел. Ничек дип әйтим соң инде, менә
Үзеннән үзе теге проблемалар туа, рәхәт проблемалар дип әйтим, үзенә бер төрле кипиш башына рус әйткәндә шулай бит инде. Менә шул өлешләре рәхәт. Шул өлешләре рәхәт. Ә менә теге сагынасың үзеңнең буйдак чакларыңны? Буйдак шакларының сагынам дип әйтә алмыйм, ниндидер өлешләреңә сагынам. Бераз гынаймы? Әйе. Яхшы. Хәзер булар уйнап бетерәчәкләр. Без синең белән корт дип атала бит, кортка чыгабыз. Уңышлар сиңа. Минем сопернигым, минем көндәшем. Киттек. Җиңүче безнең Айдар, шулай бит, Фәрил, ничек синең хис кичерешләрең? Кичерешләр әйбәт. Мен теге армияда служиткәнгә күрә мин ярдәм итәм яра. Мин генә служить иткән бит теге. Җиңсән инде җиңелдем. Айдар, синең ничек? Ничек сиңа шушы Февральга беренче бүләк. сиңа шушы җиңүне тартып алу ничегрәк иде? Бик авыр булды, бик кыен. Көндәшең авырмы? Авыр кешеме? Авыр, бик серьезный уйный. Шуңа күрә бик авыр туры килдем я. Җиңдем барыбер. Уңышлар сезгә. Икенче уеннарда очрашырбыз. Без киттек. Хөрмәтле дуслар, безнең Байбулатыбыз күргәнегезчә бүген җиңеп килә. Аңа көчле алкышлар, дуслар. Байбулат бик тырышып, бик оста уйный. Байбулат. Айнур Латыпов белән әле генә көч сынаштык. Бар ничә 10га 6, ни бары 4 очка гына биреште Айнур. Беләсеңме? Булдыра 3 тапкыр менә эләкмәгән булса, менә монда гына эләкте теге 3 тапкыр. Шунысы кызыга янда әле кеше эләктерә алса да эләктерә, теләсә дә эләктерә алмый. Әйе. Сиңа рәхмәт уен өчен. Әле бәлки шушы кортларда күрешербез. Киттекме? Әйдә. Казан егетләре төркеменең бердән-бер армиядә хезмәт иткән солисты Фәнил, минем янашымда. Фәнил, синең менә башкалардан сорамыйча синең сорыйм, әле кайфларың ничек? Менә син бер уен уйнадың бит инде хәзер. Әйбәт, миңа кызык, шуның мәгънәсендә. Кызык уен, беренче тапкыр уйныйм. Кызык, ну Сине күзәттек, син хәтта стенага бәреп тә тренировка рәсе башладыңмы? кызык, ниндидер нәрсәсенәдер төшенеп карыйсы кирәк, көн сайын уйнамагачтын. Бу теге Айдарны җиңү өчен индеме теге тренировка? Может, ярым финалда очрашып булар. Бәлки. Гомумән алганда менә сезнең төркемегезнең алга таба планнары нинди? Шуны турында сөйләп китә аласыңмы? Планнар безнең иҗат инде. Планнар иҗат итәргә ала берсә, яңа җырлар эшләргә, концертлар белән йөрергә, шулай ук хәзер бит инде февраль аягына булса да тиздән Сабантуй килеп җиткән сизмә каласың. Сабантуйларына да шулай ук хәзерләнәбез. Эш күп, в общем. Менә алга таба ниндирәк чараларда сезне күреп була? Ниндирәк концертларда? Концертларда без алла берсә менә март аенда без Филипп Хисаметдинов шагыйрь бар, аның концертында чыгыш ясаячакбыз. Үзебезнең сольный концертлар бар. 5-6 концерт белән алла берсә гастрольләргә чыгып керергә. Азнакай районында булачак, Күтүбәдә алла берсә шул якларга чыгып керергә исәп. Себер якларында булып кайттык бит яңа елга кадәр. Бу якларны йөрдек, яңа елдан соң әле кайҗаракка чыгып китәсе килми. Менә хәзер микрофонны мин сиңа тапшырам, шулай бит. Камерага карап барлык үзенең хезмәттәшләреңне, төркемдәге егетләрне шушы ватанны саклаучылар көне белән тәбрикләле, яме. Хөрмәтле егетләребез, егетләр, сезне чын күңелемнән, үземнең исемнән, үзебезнең Казан егетләре исеменнән 20 февраль ватанны саклаучылар көне белән тәбрик итәсем килә. Шуның мәгънәсендә дөресен әйткәндә, ул армиядә хезмәт иткән еллар бер вакытта да онытылмый. Минем әти әйтү буенча, ул тормышның бер өлеше, дөресен әйткәндә, чыннан да шулай ул, аның 365 көннең бер көне дә онытылмый. Нәрсә генә уйласам да, шул армиягә барып төртелә барыбер. Мин үземнең армиядә хезмәт иткәнмә бер дә үкенмим. Киресенчә сөенәм генә. Шуңа күрә барыгызга да исәнлек, саулык телим. Гаиләләрегез исән сау булсыннар. Матур яшик һәрберебездә.
Дөресен әйткәндә, егетләр бик көчле уйнадылар. Кайсы җиңгән дә белмәм. Кайсы җиңде? Җиңде, Илнат җиңде. 9-га 10, әле бер очкага. Әйбәт. Хәзер кем белән кем? Хәзер Илнат белән мин уйныйм. Беренче урынга. Беренче урынга. Полуфиналмысы? Полуфинал. Калай насыл 2 кеше барлыгы. Всёмы? Ша, киттек. Мәйданчыкта безнең Фәнил белән Айнур көч сынашалар. Инде без әле генә корттан чыктык та, хәзер дусларча гына аралашып алабыз. Кортта көндәшләр идек. Айдар, синең гомумән алганда менә төркем белән түгел, үзеңнең кайфларың ничек? Минем барысы да бик яхшы. Бүгенге көндә бөтен көчемне, бөтен үземне барлыгы эшкә бирәм, сәнгатькә бирәм. Һәм әлбәттә инде үземнең гаиләмә мен әлбәттә шулай да спортны бердә онытмыйбыз. Без әле теннистан башка волейбол белән дә шөгыльләнәбез. Әле кыш көне менә бәкедә дә шумырга яратабыз без салкын шишмәләрдә. Менә шулай төркем белән бер кайга барган бармы? Менә без бүген ярар җыелдык теннис уйнарга, әйме? Башка вакытларны теге бергә барасызмы бирәкәй? Бергәләп менә команда уйнарыннан ул Мунчага бару. волейболга барган бар. Волейболдан соң уже мунчансы. Бу все включено була бит инде. Менә сез бит инде төркемдә 4 шулай бит. Бармы сезнең менә 4-гез арасында бер теге капитан кебегрәк кеше? Безнең капитан бар, ул безнең продюсерыбыз. Аңа бүгенге көндә 73 яшь. Шуңа күрә ул безнең гел капитаныбыз булды. Шуңа күрә ул безгә оценкалар да куя. Һәм безнең арабызда җиңүче ул барыбер без һәм безнең эш нәтиҗәсе. Менә ул продюсерны мин бәлки тренер дип әйттердем, ләкин менә теге уен кырында уйнаучы капитан юкмы үзегез арасында, яки сезнең барыгыз да бер тигезме? Безнең барыбыз да бер тигез булырга тырышабыз без, чөнки барыбыз да көчебезне бер тигез бирәбез. Булсын дибез. Шуңа күрә бу команда эше, шуңа күрә монда без бердәмлек өчен. Менә сезнең төркемдә бер баянчы бар, име, Айнур. Ләкин мин беләм, син дә уен коралларында уйныйсың, Илнат та уйный булган инде, име? Тагын кемнәр ниндирәк коралларда уйныйсыз? Безнең әле Курайда да уйный белгән җегетләребез бар. Ул безнең Фәнил дә, Айнур да безнең Курайда уйнаштыргалы. Без инде кайбер номерларда әлбәттә әзерләнеп, теге Курай дәресен, Курай мәктәбен тәмамламыйча, үзебезнең теләү белән шулай ук Талиянда, гармонда уйный безнең егетләр уен коралларында. Фәнил безнең вокал ягыннан. Уен коралларында ул минем түземлек җитмәде инструментта өйрәнергә, чөнки инструментта бит әле өйрәнер өчен анда әле 10 000 сәгатеңне калдырырга тиешсең. Бик кискен көрәш барды дип әйтеп булмый. 10-га 4 исәбе белән Илнат җиңде. Илнат, котлыйм. Бик зур рәхмәт. Ничек синең теге менә күңелеңдәге эмоциялар? Күңелле эмоция, победа. Рәхәтлектер инде, име? Ярар, котлыйбыз сине, безнең Илнат бүген чемпион. Илнат, сине беренчедән шушы уенда чемпион булуың белән котлыйбыз. Уенда түгел, инде гомумән турнирда. Моңа хәтле тагын теге нинди спорт төрләре белән шөгыльләнгәнең бармы теге алган дәрәҗәләрең? Менә кул авырта бит, кулны авырттырдым. 3 тапкыр сынган көрәштә. Син көрәш белән шөгыльлән. 8 ел шөгыльләнгәнем, әмма дә ләкин весым булмаса кеше төсле весым булмаса бәле инде ташларга туры килде. Мин иң олы көрәшкән вес ул 38 килограмм. 38. Синең бармы соң ул теге ул веста көрәшчеләр? Арты миндә зрәк 30. Ул вакытта 59. Менә сол? Ул вакытта 38 вестагы көрәшчеләр бар идеме үлчәмдәге? Бар иде әлбәттә, 24 килограммнан башлана. Мин 5нче сыйныфта 24 килограмм беренче урынлык диплом бар. 24 килограммда 5нче сыйныф. Әйбәт, анда ничек шейсең сезнең 24-ләр? 24-ләр хайраны. Хайраны. Менә безнең бүген 23 февраль бит инде, диме? Ватанны саклаучылар көне. Кемнәрне котлап үтәсең килә шушы бәйрәм белән? Беренчедән мин шулай хезмәт иттем. Шулаймы? Спецпоздравление. Ничек аталар? Разделение. Спецподразделение Файзрахманова. Филармонияда 5 ел. Шундагы барлык службадан да хуже. Шундагы бөтен майорларын да хәтта биреклесен килә инде. Әйе, барлык. Кемнәр миңа мәктәп биргән, барлык укытучыларымны, барлык иратларына әлеге олы бәйрәм белән тәбрик итәсем килә.
Менә леген Айдар белән дә сөйләштек. Сезнең бит инде бер баянчы бар. Шулай ук син дә ялгышмасам баянда уйныйсың бит инде, әйме? Гитарада. Гитарада төрле баяннан кала әз генә уйныйм. Ләкин синең абыең гармонда уйный. Аби да уйный, минем әни уйный. Әйме? Әйе. Менә синең тагын ниндирәк сәләтләрең бар? Шушы җырлау, уйнаудан тыш. О. Үзем мактап китте диyor. Шундый мөмкинчелек биргән. Клип чыгарам, монтаж ясыйм, җыр язам, җырлыйм, биюче, полупрофессиональный дип әйтергә кирәк инде барыбер. Тагын. Теннисист. Теннисист. Көрәшче. Шигырьләр язам, көрәшче. Водитель. Ике бала атасы. О, менә җиткәндер инде монда. Менә сезнең беләсезме, юкмы, планда шундый әйбер, мәсәлән, барыгызда, сезнең бит барыгызда нәрсәдә булса уйный, барыгызда бергә инструменталь ансамбль ясап сәхнәгә чыгарга, яки инде номерлар бар идеме? Андый номер бар иде, узган елгы сезонда без аранжировкасыз теге баян һәм тальянга гына шейкерлар белән, бубеннар белән шулай җырладык. Бик яхшы. Иң яхшы номерларның берсе ярам бар. Уңышлы булды, әйме? Бик уңышлы булды. Илнат, ничек уйлыйсың? Алга таба төркемнән ниндирәк планнар көтә? Бик яхшы планнар көтә дип уйлыйм. Ниндирәк чаралар көтелә әле алга таба? Проект өстендә эшлибез. Сабан туйлар. Сабан туйлар көтә барлык артистларны. Шул ук чиратта, шул ук вакытта Казан егетләрендә. Илнат, рәхмәт сиңа бик зур. Әйдә, менә бөтен егетләр дә уйнап бетерде. Хәзер инде бер күмәк җыелып алыйк инде, әйме? Тур. Син белән каласыңмы, чемпион дип. Менә бу шарикны теге чемпион шариге. Махсус Рәхмәт. Чемпион шариге. Чемпион шариге, чемпион Илнатка. Киттек. Шулай итеп, бәйрәм турниры ахырына таба якынлашты һәм почетлы 5нче урынны яулаучы Фәнилгә әйдәгез бер алкышлап алыйк әле барыбызда бергәләшеп. Әйе, 4нче урында безнең Айнур, Айнурга да шулай алкышлар иде, барыбызга да алкышлар. 3нче урынга да алкышласагыз. Байбулат. Рәхмәт. 2нче урында Айдарга да алкышлар. Һәм инде чемпион безнең Илнат. Илнатка да алкышлар. Егетләр, ничек сезнең хәзер менә барыгыздан да сорыйм, барыгызның да эмоциялары ничегрәк? Әйдә, Айдар, синнән башлыйк. Бер-ике сүз генә. Эмоциялар зашкаливают. Диләр бит әле. Айнур. Әле мин вникать итәм менә һаман. Фәнил. Миңа ошады. Илнат. Әллә нишле шунда? Яхшы. Хәзер менә барыгыз белән дә бераз гына аралашып алдык, шулай бит. Һәм безнең тапшырыкчыларында шундый бер ни бар? Рубрикалар. Менә хәзер бергәләшеп шу рубрикаларга тукталып узыйк, яме. Менә аның берсе мәктәп программасы, интеллектуаль формат. Шулай бит. Барыгызга да берәр сорау әзерләдем мин. Менә шу сорауга җавап бирергә кирәк булачак. Мәктәп менә ничә ел элек тәмамладың мәктәпне, Айдар? 2005 елда тәмамладым, 15 ел элек. 15 ел узган икән инде, әйме? Менә менә сиңа шундый сорау, бу бик җиңел сорау миңа калса синең өчен. Менә 3 поросенка дигән бар бит безнең әкият. 3. Молодец. Менә, вот яхшы элек кичә генә укыгансың бугай син, әйме? Так, Айнур, сиңа беләсеңме нинди сорау? Сиңа бераз гына авыррак дип әйтим икән, ләкин сиңа бик авыр, синең өчен бик авыр тойларга тиеш түгел. Токны нинди берәмлекләрдә үлчиләр? Фазы. Юк, ага баштана. Ампер. Ампер, әйе, әлбәттә. Так, Фәнил, сиңа беләсеңме, җир йөзендәге иң зур тау? Күп ишендәләр. Эльбрусмы, Альпмы? Эверест. Эверест, әйе. Һәм Илнат, сиңа менә мондай кешедә ничә хромосома бар? Бу бер инде намеклы сорау түгел. Хромосома нәрсә соң? Хромосома шул биология. 46. 46. Ну беләсезме, монда нигә Камал Айдарга безнең бераз гына җиңел сорау эләкте, имеш, шуңа күрә сиңа тагын бер сорау бирәбез. Кайсы еланның капюшоны бар? Менә бер еланның капюшоны бар, һәм ул елан Кобрадыр мондай. Кобра, әйе. Мәктәп программасын яхшы беләсез икән, ләкин безнең тагын бер нибез бар. Җитмәде сиңа. Җитмәде. Тагын берсе бар. Тагын бер сорау бирәм, име? Ләкин иң кызыгы нәрсә? Шушы сорауга җавапны сез берегез дә җавап бирергә тиеш түгел. Җавап бирсәгез, ул саналмаячак. Чөнки аны берәр кешегә шалтыратып бирергә кирәк шушы сорауны. Ул җавапны дөрес әйтсә, сез молодец, ул молодец, һәм бәлки әле бүләктә булыр. Рустам абый, сәлам. Selam aleyküm. Хәерле көннәр. Таныдыңмы Фәнил? Фәнил бу. Рустам абый, бер сорау бар иде. Җавап бирә алырсыңмы икән? Без тапшырындайык. Сиңа бер сорау бар. Шоу бездә? Әйе, сиңа бер сорау бар иде. Байбулат белән. Байбулат сәлам әйтә. Байбулат сәлам әйтә сиңа. Бер сорау әзерләгән. Сәлам әйт Байбулатка.
Аха. Мысырауымын дейрақ, ең зор кәштерілге нәрсе сыймый? Нәрсеге? Ең зор кәштерілге нәрсе сыймый? Апашы? Молодец, молодец, Рустам абай. Әйе. Что сен, мама? Зіріге қалыға тестесіме бермейді. Рахмат, Рустам абай. Бейрам білән сізні, ватан сақлаушылар күні білән. Бәйрәм біле. Рахмат, сізді де. Міне, сізге, сіз молодец, Рустам молодец, һәм инде бүләк тағын бір шарик білем сізге. Қазір тағын бір қат, егітлер барығызда бірге міне шында ортаға қойып еме, камераға қарап, тамашашыларыңызға, өзіңіздің фанатларыңызға, телевизор қараушыларыңызға, барысына да рахмат сөз жеткірсеңіз бола. Айтыңыз міне бір-екі сөзлеп Айдар сенен башлайық. Давам етеміз. Егітлер бізге бары тек исәнлік һәм нык көчле булырга телибез. Оңышлар барыгызга. Армияда хезмәт итүче килүчеләргә барып кайтсыннар дип телим мин. Хатын кызларга сабырлык теләп каласым килә. Һәм инде ирләргә күңел тынычлыгы. Бәйрәм белән барыгызны егетләр сезне бәйрәм белән рәхмәт бик зур килгәнегезгә. Нәрсә әйтсең? Үзегезгә чакырганыгызга рәхмәт. Уйнаганыбызга рәхмәт. Тагы шакыр. Бик шәп булды, бик күңелле булды. Рәхмәт бик зур сезгә тагын бер кат бәйрәм белән. Һәм инде бүгенгә төгәллибез, бүгенгә саубулашабыз. Барлык ир-атларны, барлык ир-егетләрне ватанны саклаучылар көне белән тәбриклибез. Һәм инде шушы югары нотада шоу-биз тапшыруына нокта куябыз. Барыгызга да пока. Менә шулай бу атнаның иң кызыклы яңалыклары белән танышып чыктык. Сезнең белән мин Гөлназ Сәфәрова идем. Сез шоу-биз тапшыруын карадыгыз. Шоу-биз, без йолдызлар турында барысын да беләбез.